13 июльдә Өфі қалahында Тақия халықара балалар милли киім ұсталары конкурсының финалы өтәсәк. Икенче тапқыр оештырылган халықара кемелдәге бәйгенең үзенчәлекләрен проект итәкчесе Сәлимә Османова менән барлайбыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Бұл осракта әйтеп үткем килә, сак кына мына былтыр безнең Тақия конкурсы Өфөлә үткәйне, быел безнең Бөрьян районында үтәсәк. Һәм Бөрьян Өфөлә түгел, Бөрьяндә үтәйне. Өфөлә без хайлап алу туры үткәрәбез. Баһалама жюри әгъзалары безнең эшләйсәк, 7 июльгә тиклем гаризаларны кабул итеп, 13 июльдә инде без бөтәбез данлыклы Бөрьян районына юлланасакбыз. Һәлә үтегез әле, нинди конкурс ул Тақия, нимәһе менән үзенчәлекле? Тақия ул сынапта үзенчәлекле ни өчен? Чөнки Тақия үзе беренчедән ул күп милләт халкында, вәкилләрендә осрай. Ул да баш киеме. Ул балаларның, кыз балаларның, ир-егетләрнең баш киеме. Малайлар да кия бит инде, уларны түбәт әйтеп танып белһәк бүгенге көндә Совет заман дәвереннән алып инде борындан ул Тақия дип аталган һәм Тақияларның төрлелеге исте китерә, хайран калдыра. Без фән күзәнәгеннән караган сактала Тақияның төрлелеген карап, мәсәлән, бай гаиләләрнең Тақия бар бит инде, кыз балаларның Тақиялары, улар шыр көмештән тора, мәрьяндәрдән тора. Инде бәләкәйрәк балаларның, уларның инде ябай бәрхәттән я ебәктән тегелгән шундай матур тукымалардан тегелеп һәм матур бизәлешләре менән аерылып тора. Башка халыкларның да Тақиялары бик күп. Менә бу роликта ла Тақия кигән баласагалар, кытсыктар бик күп һәм шуны һәм куандыра. Безнең конкурска шул ук кемдәрдә Тақиялар бар гомумән, этнографик шундай термин һәм предмет дип әйтәйек. Улар барыһы ла безнең конкурста катнашырга әүдемдәр. Быел да хатта Тақиялар булмаган, эшләпәләре булган халыклар да безгә гаризалар язып ибәрләр. Үзләренең шундай матур, бәртәбәле конкурста катнашырга үзләренең теләкләрен бирәләр. Һәм килергә ниятләйләр. Бөрьянгә барып итәбез дип төньяк районнардан да килетергә уйлайлар. Яхшы. Гаризаларга килгәндә күпме кеше ебәрде гаризаны һәм катнашучылар менә күпме көтелә? Әле менә һынаулы гына көндәр калды бит инде гаризалар йыю тамамлануга. 7 июльгә тиклем, киләһе дүшәмбегә тиклем бит инде без әле көтәбез. Безнең осталар әлегә вакыт бар әле. Әлегә вакыт бар, без көтәбез. Безнең гаризалар әле килеп йетеп тора, бер 20-ләгән булды. Хәзер тагын көтәбез. Безнең гомумән бер 50-70 тирәһе безнең гел шулай инде елда. Былтыр беренче тапкыр үткәргәндә 70-тән ашу булган конкурсанттарыбыз һәм һәр береһе төрле халыкның вәкилләре булды. Һәм шуныһы менән матур булды был конкурс. Чөнки без бөтә булган халыкларда, Башкортстанда яшәгән, күрше төбәкләрдә яшәгән халыкларда янап, бер дуслык көмбәзе астында йыйдык һәм танышып, бер-беребез белән һаман да аралашып, байрамдарда котлап бер-беребезне, куәтләп, эшләребезне карап, куәтләп торабыз инде. Менә шундай матур клипта төшердек. Видеоны карап утырам, күздә алырлык түгел, шуһатты матур. Хатта бәләкәй сабый балаларды ла кейендереп алып килгәндәр был конкурска. Әле үтегез әле менә былтыр нисегәрәк үтте һәм кемдер еңүсе булды? Ниндәй киемдәр еңде? Бұл конкурста сабыйлар дип әйтеп үтеп киттек. Сынапта бұл ең мөһим момент дип әйтәйек. Чөнки без бит инде балаларны бәләкәйдән таугандан ук бишек йыры менән, шулай ук артабан безнең туган моңдар менән башкорт телебез һәм һәр халык үзенең туган телендә балаһын тәрбияләй һәм уга рухын үстерергә, уга ниндәйдер фундамент бирергә тырыша. Шулай бит инде. Безнең конкурста шул якка, шул нияткә багышланган дип әйтергә була. Һәм дә инде халыктар дуслыгы дип без артабанда эшләргә булдык һәм былтыр инде безнең Салават районыннан билдәле остабикәбез, ул да буга Гөлдәр Шәбиева булды. Уның белүебезчә үзенең музее бар бит инде, үзе ачкан. Уның күп кенә матур-матур эшләре бар һәм ошо вакытта әйтеп үткем килә, шул музейды ачкан вакытта ла безнең республикабыз башлыгы һәм ошо безнең конкурслар эшләгән вакытта ла республика башлыгы безне куәтләп тора, безгә аның ярдәме тиеп тора. Шуның өчен зур рәхмәтлебез һәм әйтеп үткем килә, безнең ошо быелгы конкурсыбызда республика башлыгы фондтары ярдәмендә үтәсәк һәм киләсәктә лә мен уйлыйм, был конкурс ятып калмас дип һәм елда үткәрелер дип ышаныста калабыз инде. Шулай ук та Бөрьян районында үтәтинеһегә ниндәйрәк майдансык була, ул нисек әзерлек бара һәм нисегрәк үтәсәк?
Біздің партнердарыбыздың арасында, ол да біздің коммерциялы болмаған автоном ұйышма, ол Мирас деп атала, һәм Шүлгән-Таш музейі, ол да біздің ең ұйыштырушылардың бірі хетиветтерге бола, партнердарыбыз, олар бізге ярдам қолы құдырға болды. Шулай оқ музей Шүлгән-Таштың биләмәһендә, гомумән биләмәһендә һәм оның майдансыктары бар битендә төрле яклап, сәхнәһендә безнең шул Тақияның защита дип әйттегене бөтәһенә лә яклау булһа, милли киеменең үзенчәлекләрен һөйләп, рус телендә лә һөйләргә була, башкорт телендә лә һөйләргә була. Чөнки күп милләтле булгас, без төрле ике телдә лә алабыз, һәм реклама афишаларыбыз да ике телдә бара. Һәм шул ук вакытта безнең күрше майдансыкта безнең милли ризыктар һату һәм осталарның ярминкәһе дип әйтәйек. Безнең әле ишетелмәгән яшь дизайнердар, осталарны сакырдым. Уларны эзләп табу бик еңелдән булманы, тик инде яңа исемдәр сыгарырга дигән шунда ният булды һәм милли ризыкты тәмләп караулары үзенә күрә бер зур мәртәбә булыр. Һәм уга тиклем инде безнең 13 июль бит инде ул сәгать 12-лә башлана, 12-лә башлана безнең уен майдансыктары, милли уен Башкорт милли уендары майдансыгы балалар өчен. Чөнки барыһы юлдан буласак, үзләренең бәпестәрен тотып киләсе, сәйсеп алалар да, тәмле итеп милли ризык ашап алгас, инде уенга тотынабыз. Иң тәүдә без балаларны, шул менә Мирас оешмаһы исеменнән, шундый батырдар иле дип атанык. Без шул фестивальдә, республика фестивале дип алдык. Ни өчен? Чөнки безгә монда барыһы республикабыздан, күрше төбәкләрдән киләсәктәр. Шул балаларны уйнатып, уларның күңелдәрен күреп, әдрәк кенә аргандарын алып, без аларны куәтләп, истәлекле бүләктәр бирәсәкбез. Хатта Рөстәм Нәбиев үзе лә киләсәк, безнең билдәле блогер, спортсмен, рекордсмен бит инде. Ул да бик тә шатланып килде һәм уның кызлары ла бездә модель буласак. Инде сәгать 3-нче яртыларда безнең Тақия конкурсы башланасак, без инде 3-нче яртыла Оларды барында батырдар илендә катнашкан Одынсә, Саяқыз һәм Камыр батыр, Югерек батыр, Һәүртлар батыр, менә шунда әкияттәрдән алган батырдардың исеме менән номинациялар куйдык. Һәр бере еңүче буласак, һәр беренә истәлекле бүләктәр дип әйтеп киттем бит инде. Адак инде без матур гына әйтеп, флешмоб менән Тақия конкурсын асып ибәрәсәкбез. Шулай ук та сит өлкәләрдән кунактар дип әйтеп үттегез, һөйләп үттегез, сит өлкәләрдән кемдер катнаша һәм ниндәйрәк костюмдар алар әзерләйләр? Мына сынапта безнең халыкара милли кием костюмы булгас, без сакырга тиешбез. Сит илдәрдән, сит илдәрдән ул да буһа безнең Беларусьтан Брест калаһынан килергә тиештәр. Улар заявканы ибәрделәр, әмма киләбезме юкмы дип әле уйланалар. Инде онда ниндидер кытлыктар туып тора инде. Аны мәүләем килеп сыгыр, быелга килеп сыкмаган, киләһе елларда көтеп, үзебез сакырыбыз дип уйлайм. Быел инде безгә Казакстандан киләләр, якуттарны көтәбез. Шулай ук менә безнең үзебезнең республикада яшәгән күп милләтле республикабызның төрле матур-матур районнарынан мәртәбәле бик шәп эшләгән костюмдар осталары киләсәктәр. Шул осталар инде улар немецтәр, тибетек, белорустар, шул ук үзебезнекеләр бар. Халкының костюмдан балаларга тегеләр. Һәм инде конкурсанттарның арасында безнең республикабызда яшәгән милләттәрне дип әйтеп үтеп китеп барам. Ул да буһа безнең борын-борындан яшәп килгән Суаш, Удмурт, Марый, Мордва, татардар, урыстар әлбәттә. Улар да безнең әүдем катнашучылар булып киләләр елда менә хәзер инде быелда шул ук основной костяк дип әйтәләрме әле? Русалов әйткәндә шулайрак була. Һәм ул куандыра әлбәттә. Чөнки тап ана шул осталар мөрәҗәгать итү буенча менә без беләбез инде тамга конкурсы бар безнең 3 ел рәттә эшләп килде. Быел менә 4-нче тапкыр үтәсәк ул. Һәм шул милли киемдәр конкурсы ул бит башкорт милли киеменә генә арналган иде. Безнең таныша бара, һөйләшә бара халыктар менән безнең конкурска карап, уларның теләктәре уянган икән. Улар хәзер районда бәләкәс кенә шундый конкурс оештырып, үзләрендә үткәрәләрдә Өфөгә килергә уларның фурсаты юк бит инде. Уларның возможности юк. Шуга алар әйтәр инде, безнең өчен дә конкурс эшләгән әле зинһар. Мин уйлыйм,
бит инде нисегерәк итеп халыктарды йыйнарга икән, нимә уларды берләштерергә тиеш икән? Ошо такыя дип алдым да бит ысынлап та финно-угырдарда ла бар ул. Ул мына күсмә халыктарда ла бар бит инде. Шул ук мына казак, кыргыздарда ла бар, үзбәктәрдә ла. Үзбәктәрдә түбәтәй әйтәләр, бездә такы гомумән әйткәндә һәр халыкта баш киеме бар. Чөнки баш киеме ул күз тиюдән хаклай, ул гомумән кешенең һаулыгын хаклай торган, энергиян хаклай торган дип әйтәйек инде. Шундай бик шәп баш киеме. Сәлимә, былтыр мына бит күрү үттек, видеолар буенча карап үттек, бик матур үткән һәм быел да шулай ук көтелә. Бөрьян районында бит инде масштабта зуррак алганыгыз бит инде. Киләсәккә нинди пландар мына киләһе елга, киләһе 5 елга мәсәлән? Бик тә куанып, йылдан ел эшләр инек был проектты. Безгә инде башлаудан, гомумән итәкчеләрдән шундай ярдәм кулы һузып булһа, әлбиттә без эшләргә һәвәсбез һәм теләктәребез зур, чөнки без яшьбез әле, безнең алда гомер бар әле тибәрмәле. Шуңа эшләргә ысынлап та еңһезганып, ни өчен? Чөнки был бөтә булган халыктар дуслыгын ныгыту һәм балаларның рухтарын ныгыту, тәпиләрен ныгыту тибәйтәк, аяктары төпле булһын дип, без аларны зур сәхнәгә сыгарабыз. Кемдер мына модель булып китте. Былтыр бездә иң яшь катнашучысы, иң яшь дип инде үзе атлап йөргән яшь кызыкай, уга 4 кенә яшь ине. Быел инде мына 5 яшь, ул хәзер модель агентствында модель булып эшләй икән. Йөрү икән. Аңлайсызмы? Мына шундай моментлар бар. Улар бер-берен күреп, үзләренең телләрендә һөйләшеп, бер-берен танышып, киләсәктә лә ул ниндәйдер мына оешма һәм оешып ошайтып кына яшәһәләр, үзенә күрә мына елдан ел катнашып килһәләр, шул модельләр бит инде. Әле без һәр Бөрьян районындагы ялкын ансамбль модельләр дип сакрасакбыз. Улар өчендә ниндәйдер мына ситкә сыгып йөрү кирәкмәй бит. Уларга килә бөтә халык. Улар киеп карай милли киемен. Мына шундай матур сара булырга тора инде.